Табарғасын Фәйрүзә Мәҗитова шушы сорауга җавап эзләде. Менә кызганычка каршы стеналар менә шушындый хәлгә килде. Турай авылы мәктәбенең спорт залы бу. Ак түшәм каралган, диварларда ярыклар, түбәт ишек булгач 9 ел буе су аккан. Түбәләр ага башлады инде. Чөнки южный вариант ясалган, түбәләргә менә бассейн шикелле су җыела, кыш көне ката. Хәзер инде Аллага шөкер андый ни юк. Куркыныч юк инде, түбәләр акмый башлады. Укытучылар авыл халкы мәктәпкә ремонт кирәк дип күтәрелеп чыккач, узган ел район бюджетыннан 2 миллион ярым сум акча бүлеп түбәне ремонтлаганнар. Шуннан бирле су акмый. Ләкин быел район түрәләре мәктәп авария хәлендә, бина уку өчен куркыныч, урта мәктәпне ябабыз дип белдергән. Моны экспертиза белән дәлиллиләр. Бу документ буенча түбәне ремонтлагач та мәктәпнең хәле яхшырмаган янәсе. К сожалению, состояние школы сегодня аварийное, опять же, да. Малыми деньгами нет, тут однозначно не обойтись однозначно. Бу атнада узган авыл җыенында әти-әниләргә балаларын башка мәктәпләргә күчерергә тәкъдим иттеләр. Экспертиза күрсәткәнчә, бу мәктәптә укырга ярамый, чөнки фундаменты да китә башлаган, аның стеналарында ярыклар бар. Безнең балаларыбыз әгәр дә мәктәптә укысалар, аларның яшәүшенә, аларның сәламәтлегенә куркыныч янарга мөмкин. Район җитәкчелек үзенә мондый җавапчылыкны аларга булдыра алмый, чөнки безнең балаларның яшәүше белән бәйләнгән. Әти-әниләр моның белән килешми. Без балаларны саклап каласы килә, безнең авылны саклап каласы килә. Безнең бу мәктәпне без күреп торабыз, ул эшләячәк, ул тора әле. Безгә кирәк только ремонт. Әти-әниләр мәктәпне төзекләндерүне сорый. Район җитәкчелеге уздырган экспертиза нәтиҗәсе белән килешмичә, алар яңадан экспертиза ясаткан. Яршаулыдан шәхси эксперт Раил Мифтахов мондый нәтиҗә чыгара. Бина тора канәгатьләнерлек хәлдә. Бинада бар билгеле кимчелекләр. Бу косметик кимчелекләрне бетерү өчен 113,700 сум акча кирәк. Шуннан соң бинада укуны, дәресләрне үткәрергә була. Менә шулай ике эксперт капма каршы нәтиҗә чыгарган. Алар Татар авылындагы урта мәктәп, балалар бакчасы, авыл китапханәсе, музее һәм 45 укучы бала язмышын хәл итә. Чөнки булар барысы да бер бинада урнашкан. 30 ел эчендә 40 укучы мәктәпне алтын медальгә тәмамлый. БДИ күрсәткечләре буенча алдынгылар. Бу мәктәптән чыккан бик күп кандидат медицинских наук, кандидат педагогических наук. Шаллыда безнең үзебезнең укыта профессорыбыз Мухаммедшин Азат Габдулхакович. Безнең мәктәбебездә 7 югары категориялы укытучы, барыбыз бергә коллектив белән республика күләм конференцияләр үткәрәбез инде. Яршаллының педагогия университеты белән берлектә эшлибез. Район җитәкчелеге балаларга һәм укытучылар коллективына якындагы 2 мәктәпне тәкъдим итә. Аның берсе 8 чакрым ераклыктагы Псей авылының татарча белем бирүче урта мәктәбе. Ул 2006 елда төзелгән. Турайга караганда яңарак. Ләкин бала саны азрак. Хәзер 30лап укучы. 10-11 класста укырга бөтенләй кеше юк. Авыл җыенында бу мәктәпне капремонт программасына кертү ихтималы барлыгы әйтелде. Әмма монда сорау туа, ни өчен баласы күбрәк булган Турай мәктәбен ремонтламаска соң? Аларның яз, көз, яңгыр керә түбәләреннән. Аларның менә үзлегез ишеттегез, 2нче елга аларны капремонтка куйганнар. Безне ул перспектива сөендерми. Без нишләп үзебезнең таммаган, ишелмәгән мәктәптән чыгып китәргә тиеш? Икенче тәкъдим ителгән мәктәп 5 чакрым ераклыктагы Ижау авылында. Балаларны тегендә дә, монда да автобус йөртәчәк диләр. Чит авылга җибәрү тоже әйбәт түгел. Татар мәктәбе юк безнең тирәдә. Ижаукада күрше мәктәптә рус телендә укыталар. Турай кайнап торган авыл. Монда 400ләп кеше яши. 170 хуҗалык бар. Халык мәктәп бетсә авыл бетә ди. Һәм бу сүзләрдә хаклык юк дип беркем әйтмәс. Авыл җирлегендә мәктәпнең булуы ул авылның яшәешенең бер өлеше булып тора, бер мөһим шарты булып тора. Беренчедән, икенчедән, һәрбер әти-әни билгеле баланың үз авылында, үз җирлегендә укуын тели, һәм инде баланың куркынычсызлыгы өчен дә бу шулай ук бер шарт булып тора. Министрлыкның төп позициясе дип әйтәм инде карашы, ул мәктәптә 1, 2, 3 бала бар икән, мәктәп эшләргә һәм яшәргә тиеш. Әлегә ел сайын без район җирлекләрендә мондый хәлләр белән очрашабыз. Мәктәпне ябарга мөмкинләр дигән хәбәрне соңгы 2 елда Арчадан да, Кукмарадан да, Әлмәттән дә алдык. Арчада яптылар, Кукмарада берничәне саклап кала алдылар. Туры килүе генәме, әмма нәкъ менә Мензелевск быел министрлыкның милли мәгарифкә игътибар җитмәгән районнар исемлегенә эләккән. Милли тәрбиягә салкын караш. Югары Услан, Мензелевск районнарында күзәтелә. Әти-әниләр әлегә балаларын бер мәктәпкә урнаштыру буенча гариза язмаган. Могҗиза булып
ачылыр дип өметләнәләр. Район прокуратурасына мөрәҗәгать юллаганнар. Монда 3нче экспертиза үткәрергә җыеналар. Закон буенча мәктәпләрне ябу яки төзекләндерү мәсьәләсен муниципалитетлар хәл итә. Ләкин авыл мәктәбен саклап калабыз дигәндә чыгымны гына санау дөресме икән? Бәлки бераз күбрәк акча тотып, балалар иминлеген тәэмин итеп, авылның тормыш учагын, аның белән бергә милли мәгарифне дә саклау кирәктер. Еш кына районнарда мәсьәләнең ничек хәл ителүе аңа мөнәсәбәттән тора. Милли мәгариф дигәндә моның аерым әһәмияткә ия булуы турында Марат Әхмәтов һәр даим әйтеп килә. Бу очракта менә сезнең укытучыларның, бигрәк тә мәгариф җитәкчеләренең, мәктәп җитәкчеләренең, аларның укыту эше буенча урынбасарларының ни дәрәҗәдә татар җанлы булуы искиткеч роль уйный мәктәптәге татар теленең һәм татар телендә белем бирүнең, татар телен укытуның эчтәлегенә. Татарстанның мәгариф һәм фән министрлыгында хәбәр итүләренчә, Турай мәктәбен 2024 елга федераль программа буенча ремонтланачак мәктәпләр исемлегенә кертергә мөмкинләр. Ләкин яңа уку елы буенча ачыклык юк әле. Фәйрүзә Мәҗитова, Гөлнара Миңнеханова, Александр Лихачев, Рәмзил Гарипов, Яңа гасыр каналы.